Сәлем дуслар! Сіз Шаян ТВ каналын карыйсыз. Бүген біз Америкадағы Форт Лодердейл шәһәренә сәяхәт кылабыз. Һәм аның белән безне Лилия Мансурна таныштырачак. Лилия апа, исәнмесез? Сәлем, дуслар. Флорида штатының Форт Лодердейл шәһәреннән сезгә кайнар сәлам. Лилия апа, Форт Лодердейл шәһәрендә күптәннән яшисезме? Без инде Пенсильвания штатынан Флорида штатына 4 ел элек күченеп килдек. Һәм Форт Лодердейл шәһәрендә инде 2 ел ярым яшибез. Хәзерге вакытта ни белән шөгыльләнәсез? Мин инде монда риэлтор булып эшлим. Кешеләргә өйләр сатып алырга, сатарга, арендага алырга, арендага бирергә булышам. Белемем буенча мин Татар дәүләт гуманитар институтының Көнчыгыш телләр факультетын инглиз һәм татар теле укытучысы булу һөнәрен үзләштереп чыктым. Һәм монда килгәч инде мин риэлтор булып эшләргә курслар алып, шушы һөнәрне үзләштерергә уйладым һәм шуның буенча эшлим. Форт Лодердейл шәһәре үзенең пляжлары һәм каналлары белән дан тота дип беләбез. Яхталарда еш йөрисезме? Мин үзебезне яхтада еш йөрибез дип әйтәм. Мин үзем актив ял итү ысулларын күбрәк яратам. Әлбәттә инде американлыларның яхтада йөрү бик яраткан ял итү ысулы. Инде килгән туристларга, кешеләргә мин күбрәк каналлар буенча йөри торган такси турларын, паром турларын киңәш итер идем. Чөнки анда экскурсовод шәһәрнең ничек төзелгәнен, төрле мәгълүматларны, кызыклы фактларны әйтеп бирәчәк. Һәм сез бик күп мәгълүмат аласыз кыска вакыт эчендә. Шул вакытта инде барлык матурлыкны күрергә өлгерәсез. Шуңа күрә, әгәр дә монда килергә мөмкинлегегез була икән, кыска вакыт эчендә бөтен шәһәрне күрергә телисез икән, шушы паром турлары, такси турлары бик әйбәт чара булып тора. Лилия апа, сәяхәтне кайдан башлыйбыз? Бүгенге сәяхәтебезне шушы хәзерге вакытта булган Хью Тейлор паркынан башлыйбыз. Бу парк инде безнең Форт Лодердейл шәһәренең уртасында, океан янында урнашкан. Аның бик матур урыннары күп. Бер-ике урыннан күрсәтеп үтәм. Аннан соң инде без иң кызыклы урыннарның берсе Күбәләкләр дөньясы паркына юл тотарбыз. Паркта менә шундый каяклар, канулар, шулай ук кичкенә генә күл бар. Аларны алып, арендага алып йөрергә була инде. Су буйлап. Менә шундый бик күп агачлар, пальмалар. Минем сезгә шушы Хью Тейлор паркының тагын бер матур урынын, үзенчәлекле урынын күрсәтеп үтәсем килә. Ул баньян агачы. Шундый зур, аңа инде 150 яшь, менә шундый зур агач. Аларның сөйләүләре буенча шушы агач астында кешеләр өйләнешәләр, ял итәргә киләләр, үзләренә тынычлык һәм ләззәт табалар. Күбәләкләр дөньясы паркы 1988 елда ачылып, дөньядагы иң зур күбәләкләр паркы булып санала. Һәм ул Көнбатыш ярымшардагы беренче шундый парк. Бу объектта якынча 20 мең төрле күбәләк яши. Инде тарихына килгәндә, аның ачып җибәрүче кеше электр инженер карьерасына киткәч, Рональд Бондер Флоридадагы өендә күбәләкләр үстерә башлый. Һәм ул 1985 елда Англиядә булып, анда Лондон күбәләкләр йорты хуҗасы белән танышкач, Флоридада да үз объектын булдырырга карар кыла. Шул вакытта күбәләкләр паркы бик күп кошларга да үй булып тора, бигрәк тә монда сирәк очрый торган колибри кошын очратырга була. Һәм башка илләрдән Япония, Индонезия, Колумбия, Австралия, Бразилиядан килгән кошларны, попугайларны күрергә була. Шулай ук монда күбәләкләр арасында бик күп һәм кошлар арасында бик күп кызыл китапка кергән кошлар да, күбәләкләр дә бар. Шулай ук территориясе бу паркның бик зур.
Ул 10 гектарга сузылган. Анда шулай башка төрле бакчалар, үсемлекләр паркы, яңгыр урманы, башка төрле бик күп мотор тропик үсемлекләр, ирекле үчеп йөрүче кошлар һәм күбәләкләрне әлбәттә күрергә була. Утыра да фикреп аланы шулай. Тагын фикердем. Күбәләкләр дөньясы паркына шуның белән сәяхәтебез тәмам. Сезгә дә бик ошаган дип ышанып калам. Бүген без Америкадагы Форт Лодердель шәһәренә сәяхәт кылабыз. Лилия апа, сез белемегез буенча инглиз теле укытучысы дидегез. Башка телгә мәхәббәт уянсын өчен нишләргә кирәк? Әйе, әйтеп үткәнчә, мин белемем буенча инглиз теле укытучысы. 4нче курстан соң практика үткәндә дә мәктәптә әз генә эшләп алганда, мин балаларга инглиз теленә мәхәббәт уятырга тырыштым. Чөнки инглиз теле бик кирәк бүгенге көндә. Татарстанны Россиядан чыгып китүгә үк инде бөтен җирдә инглиз телен белү бик кирәк. Бигрәк тә сәяхәт иткәндә, аннан соң инде фильмнарны үз оригинал телендә карарга тырышсагыз, инглиз теле бик кирәк. Шулай ук җырлар тыңлаганда, гомумән чит ил кешесе белән аралашырга теләсәң, әлбәттә инде инглиз теле бик кирәк. Шуңа күрә инглиз телен өйрәнергә. Чит телне өйрәнү өчен күпме вакыт кирәк? Аны тиз һәм җиңел өйрәнер өчен берничә киңәш бирегез әле. Әйтергә кирәк, чит телне өйрәнү тизлеге һәрбер кешенең үзеннән тора инде, сәләтеннән. Ләкин шулай да чит телне өйрәнү иң тиз ысулы, нинди генә тел булмасын, инглиз теле, башка телме. Мин уйлыйм, фильмнар карау, үзең белгән, именно мультфильмнар или яраткан фильмны, телесериалны шушы телдә, инглиз телендә куеп карарга. Әлбәттә инде аның араганда субтитрларны кабызырга. Иң беренче инде субтитрларны рус телендә куярга, чөнки сезгә инде аларның нәрсә әйткәнен аңларга кирәк. Инде аңлагач, нәрсә турында сөйләшкәннәрен белгәч, инде субтитрларны инглиз телендә куярга. Шулай итеп, бик күп тапкырлар карагач, кайсы сүзнең нәрсә аңлатканын, ничек булганын белергә мөмкин. Бу иң кызу ысулларның берсе дип уйлыйм мин. Шулай ук яңадан, әгәр дә инде мөмкинлек бар икән, шушы инглиз теле кешеләре белән сөйләшергә, аралашырга, хәзер бит инде онлайнда төрле приложениялар, сайтлар, танышу сайтлары, дус буларак аралашу бик мөһим. Бу инде ярдәм итәчәк. Әгәр дә инде сездә Татарстанда, Казанда шул телдә сөйләшүчеләр, укучылар бар икән, алар белән сөйләшергә кирәк, алар белән аралашырга, төрле ивентларга, мероприятияларга, очрашуларга йөрергә. Шулай кеше белән аралашу практика иң мөһиме дип сөйләйм. Әлбәттә инде әгәр дә башка илдә торырга, берничә айга барып кайтырга мөмкинлек бар икән, инглиз телендә сөйләшергә, именно татар һәм рус теле белән сөйләшүчеләрдән үзеңне читләштереп, гаиләдә торырга или шул кешеләр белән генә аралашырга мөмкинлек бар икән, бу бик тиз өйрәнү усулы булып санала инде. Шул тырышып укырга, өйрәнергә. Әлбәттә инде мәктәптә укыганда инглиз телен дәресләрен яратып йөрергә, башка укырга мөмкинлек булганда, тәхәрләнеп укырга, өйрәнергә кирәк. Америкада яшәүче белән Бөек Британияда яшәүчеләрнең инглиз телләре аерыла дип әйтә безнең укытучыбыз. Анда баргач аермасын тыйдыгызмы? Аралаша башлаганда нинди кыенлыклар белән очраштыгыз? Әйе, Бөек Британия инглиз теле белән Америка инглиз теле бик нык аерыла. Аларның әйтелешләре инде, сүзләрнең әйтелешләре, кайбер сүзләр полностью бөтенләй аерыла. Шуңа күрә килеп дә инде
безгә аңларга җайсызрак булды, чөнки без инде безнең чын-чынлап кеше белән сөйләшү практикасы булмады диярлек Россиядә. Без инде шул җөмләдән берәр сүзне үтеп алып, аңлап алайык та, бөтен җөмләне аңларга тырыша идек. Чөнки алар кызу сөйләшәләр, слайк белән сөйләшәләр, кайбер сүзләрне кыскарталар. Әйе, аерыла. Сүзләргә килгәндә, мәсәлән, инде Бөек Британияда күбрәк алаштырып сөйләшсәләр, Америкада инде күбрәк а хәрефен кулланалар. Мәсәлән, шул ук сүз эссе дигән сүз британский английскийда hot булса, монда hot дип әйтәләр. Туктауны монда stop дисәләр, британский английскийда stop диләр. Менә шулай аерыла инде сүзләр әз генә. Америкага күченеп яши башлагач, гаҗәпләндергән әйберләр булдымы? Гаҗәпләндергәне дигәндә, Америка килеп бәләкәчтә гаҗәпләндергәне инде кешенең ягымлы булуы, бөтен кеше белән елмаеп, шундый үзенең дусты кебек итеп сөйләшәләр инде, төрле темаларга рәхәтләнеп сөйләшә башларга мөмкиннәр синең белән үзләренең дуслары кебек итеп. Аннан соң инде гаҗәпләндергәне бөтен җирнең чиста булуы, юлларның чиста булуы, бер җирдә мусор, бер кайда шүп ятмый, шундый чиста инде. Күп кеше өйдә инде аяк кием белән йөриләр, шуның хәле чиста дәрәҗәдә, алар кирип аяк кием белән йөри алалар инде. Кызык яклары инде шулай ук без килеп эләктек инде Флорида штатының Дайтон Бич шәһәренә, ул җылы инде пляжлы шәһәр. Анда инде шушы олы яшьтәге апайларның, әбиләрнең кыска шортиклар киеп йөрүләре, аларның зур мотоциклларга, Harley Davidson зур мотоциклларга утырып әбиләрнең йөрүләре прям кызык булды инде безгә. Аннан соң инде кешеләрнең шундый комплексыз, шундый уйламыйлар инде кем нәрсә әйтер дип безнең Россиядә кебек. Алар шулай пляжный киемнәреннән, купальниклардан банкларга, государственный учрежденияларга шулай килеп керәләр инде, безгә бик кызык булды инде килгәч тә. Шундый әйбәт ягыннан гына гаҗәпләндек инде, начар яклары алай гаҗәпләндергән булды дип әйтмәс идем. Лилия апа, сәяхәт гаҗәп кызык булды. Үзебез барып кайткан кебек булды. Рәхмәт сезгә. Сезгә дә минем белән булган өчен инглиз телен өйрәнегез, рәхәтләнеп сәяхәт итегез. Сау булыгыз, пока-пока. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.